Сәлеметсез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Нил Хәлфиев. Худай тәгаләнең помощниклары. Шуңа күрә хирурглар башка врачларга караганда оперирующий хирурги на 10-12 лет меньше живут. Артистлар да, тамашачылар да онлайн. Бик күп проектлар булды. Ул концертлар, балаларга әкиятләр, бию марафоннары, юмористик роликлар. Менә ул Татарстанның иң биек ноктасы Чатыртау һәм ул Татарстанның Азнакай районында урнашкан. Һәм аны дөнья халкы белергә тиеш. Ташлык 1939-1945 еллар. Айдар Хәмзин өр-яңа китап тәкъдим итә. Сугышка эләгү бәхет дип саналалар Исусан Гердан исән калып, аларны иң беренче Сталинград сугышына алып баралар. Татар халкының данлыклы шәхесләре, тырыш, уңган, һәр яклап хөрмәткә лаек ул кызлары турында сөйләүбезне дәвам итәбез. Бүгенге тапшыруыбызның герое ТССРның атказанган табибы һәм уйлап табучысы, медицина фәннәре кандидаты, профессор, танылган хирург Нил Хәлфиев. Өлкән яшьтә булуына карамастан, аңа әле бүген дә күп кенә медицина үзәкләре мөрәҗәгать итә, киңәш сорый. Шәхесләр сәхифәсендә табиб Нил Хәлфиев. Ок чәчәкләр, нинди матур хисләр, сөю гөлен ничек сакларга, яшисе иде ок чәчәкләр кебек, саф күңелле булып калырга. Бу хирург Нил Хәлфиевның үзе язган шигырь юллары. Бар җиһан шау чәчәккә күмелгән мизгелдә безгә матур очрашу насыйп булган. Бөтен гомерен фидакарьләрчә халкының сәламәтлегенә багышлаган табиб һәм галим ул. Меңләгән кешене үлемнән саклап калган, авыртулардан азат иткән хирург. Менә мен шул кадәр хирургларны яратадыр, алар бит кешене теге үлемнән алып калалар. Нейропатологлар да яхшы врачлар, терапевтлар да, но хирургтан да яхшы врач инде ул минем өчен булмады. Менә шуңа күрә мин тырыштым, хыялым хирург булырга. Хыялын тормышка ашырада, җиң сызганып, канатланып, ялкынланып эшли. 20 елга якын дәврдә 3 кеше башкара торган хезмәтне үти. Алны-ялны белми, эшеннән тәм табып яши. Ә иң сагындырганы әлбәттә студент чаклары ди. Укыган җиллар, ул яшьлек, гайрәт. Матур чаклар кайтса иде жаңадан. Китаплар җитешмәдер ул вакытта без укыганда. Нормальный анатомиядан бер китап бирделәр 26 кешегә. Менә анда ничек укыйсың, ничек заниматься итәсең? Нил Хәлфиев 1939 елның 1 ноябрендә Буа районы Түбән Наратбаш авылында дөньяга килә. Кичкенәдән үзен кем буласын белеп үсә ул. Алар бит менә 4-6 сәгать менә операцион салым, даже маңгайдагы тирендә сырт алмый. Сестра гына мамык белән тәкән итеп ала. Менә ул шул кадәр кенегә. Ну, бик җаваплы, бик хөрмәтле. Ну, Худай тәгаләнең помощниклары ул. Шуңа күрә хирурглар башка врачларга караганда оперирующий хирурги на 10-12 лет меньше живут. Вот какое стрессовое состояние анда было. Авырлыклар аны туктатмый әлбәттә. Ничек кенә читен булса да гомер буе үз һөнәренә тугры кала. Үз эшчәнлеген Апас районында баш табиб буларак башлап җибәрә. Условия врачларга булмады. Жирактан су ташыдырык, утын белән җагадырык. Одновременно главврач должности белән 8 дежурство аладырым кичкене. Айга ул бик күп. Аннан соң одномоментно, параллельно заведующий инфекционным отделением. Ул вакытта больнолар бик көбәйде. Җыкларга да игә кайтмадым. Шунда больницада яшәдем.
Мен барадыр емішке жал етерге. Честно, жал етедір ем. Рахатланып барадыр ем, жал етедір ем. Кіші біліп шықса, в основном студентлар, яшьлер, теге қызық вақты, матур вақты, яшьлігі. Мына Ленинградны оқып бітіргеш, одна моментне главным хирургом Приволжского управления гражданской авиацияда мен ішледім. Одна моментне главным хирургом, травматологом по экспертизе Министерства социального обеспечения ішледім. И одно время мединститутта врачлар. Ул елларда заманча аппаратлар булмаса да медицина бик кишлейді ди табиб. В вақытта современные методы исследования, высокотехнологические методы исследования не было. Но диагностика отличным положение дает. Мына неге старый врачтар біле ошибка... Көбіректі білгендір әлі? Да, көбірек білелі. Шем қазіргі неге. Қазір көп расхождение диагноза. Те вақытта почти все жоқ. Точно диагнозы. Методика обучения совсем другой. Мына егі менің үшін нәрсеге студентларға, по-моему, бір бермеймін дегенеге. Мына керек оқытырға больной жанында, аппарат артында ішлеп, қарап, дегенеге. Хирург булып кына кала алмый ул. Сәламәтлекне саклау юнәлешендә алдынгы технологиялар кертү турында да һәр даим уйлана. Кандидатлык диссертациясын яклый. 157 фәнни хезмәт авторы, 4 яңа фәнни алым уйлап табучы, яшь табиблар өчен 4 методик әсбаб җыючы. Татарстан Республикасының мактаулы медицина ветераны. Поражение неге теге аякларда көбейә. Бұл енді облитерующий эндотрит дебінде, гангрена башланадыр. В конце концов, кішелер аяқларын киселер енді, наурынны, тазабедірні суставы дегенеге. Мына жолы мені бек біршеді енді, мәтем, неужели бір ойлап тауып болмасы екен? Мына менің кандидатское изобретение бірінші транслюмбальная аортография при поражениях сосудов нижней конечности. Миним методика была уровень поражения абсолютной точности определяли. Уже аяқны кесмей башладылар. Хатыны Гөлсинә ханым да тәэсирнең атказанган табибы. Шушы изге һөнәренә 58 ел хезмәт итә. 68 фәнни хезмәт авторы. Трамвайда барганда, олар ул чагында билетлар тикшерәләр иде. Икенче костюмны кидем, ул костюм кесәсендә бер тин акча да булмаган. Бу миңа килеп ни бирде? Билет бирде. Менә шулай танышып кавышалар. Инде 56 ел бергә пар канат булып яшиләр. Әйттеләр инде, шундый кечкенә генә бірдейінде қорарлықта түгіл нешік шуны сайладың деп. Мені жауап бере едім. Мал золотник на дорог деп. Уллары Илнурда медицина фәннәре кандидаты, киленнәре Илмира балалар табиба. Нил әфәнде һәм Гөлсинә ханымның 3 ыныгы бар. Ир кешегә 70 төрле һөнәр дә аз ди халык әйтеме. Шагыйрь дә, музыкант та ул, студент чагында бик оста торбада уйнаган, төзүче дә үз урамындагы берничә йортның төзелешендә актив катнашкан. Оста бакчачы булуын әйтеп тә торасы юктыр. Ак чәчәкләр сагынып арка карыйм. Үткән чиста матур елларны, үтәсе дә чиста калган елларны да саф күңелле яшьли каласы. Ихластан сакландык. Ходай Тәгалә икесенә дә исәнлекне мулдан бирсен. Лейсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Оренбург Татар драма театрында 30-нчы театраль сезон вакытыннан алда онлайн тәмамланды. Сезон ябылса да интернет-платформаларда иҗади тормышта дәвам итә. Артистлар да, тамашачылар да онлайн. Артистлар гаиләсе Рәхмәтуллиннар белән безнең хәбәрчеләр аралашты. Сүз Фирүзә Әбсәләмовага. Иң тугрылыклы тамашачы яраткан театрын югалтмады.
Март ахырында ук Оренбургның мәдәният порталында онлайн спектакльләр, концертлар башланды. Көн сайын экраннар каршында 500ләп кеше җыела. Хәер, артистлар үзләрендә социаль шелтәрләр аша оныттырмыйлар. Һәм карантинда төрле проектларда катнашуларын күрсәтәләр. Земфира Рахматуллина театр сайтын 3нче ел алып бара. Коллегаларының видеоязмаларын интернетка куя. Бик күп проектлар булды. Ул концертлар, балаларга әкиятләр, бию марафоннары, юмористик роликлар, аш-су челленджлары булды. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Яда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Җырлыйбыз, уйныйбыз проектлары да уңышлы булды. Тамашачы Instagram шелтәрендәге туры эфирларны көтеп ала. Артистлар аларны тагын бер онлайн проект белән куандырмакчы. Мөселманнарның зур бәйрәме Ураза гаетенә багышланган онлайн концерт әзерлибез. Барыгызны да күркәм бәйрәм белән котлыйбыз. 30нчы сезонда уйналмый калган спектакльләр дә була. 2 яңа спектакль Үлемнән яшәүгә һәм Җан кисәккә ем куелды. Карантин аркасында аларның премьераларын уйнап булмады. Оренбургда театраль сезон ябылды, ләкин яңа сезонны театрлар август айында ачарга планлаштыралар. Театр режиссерлары нәрсә булса да рухны күтәрә торганнарыннан башларга кирәк булачак дигән фикергә килә. Сәнгать бит һәрчак төзергә дә, яшәргә дә ярдәм иткән. Оренбургдан Фируза Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Менә ул Татарстанның иң биек ноктасы Чатыртау һәм ул Татарстанның Азнакай районында урнашкан. Һәм аны дөнья халкы белергә тиеш. Ташлык 1939-1945 еллар. Айдар Хәмзин өр-яңа китап тәкъдим итә. Сугышка эләгү бәхет дип саналадыр Исуслангердан исән калып, аларны иң беренче Сталинград сугышына алып баралар. Менә ул Татарстанның иң биек ноктасы Чатыртау һәм ул Татарстанның Азнакай районында урнашкан. Чатыртау үзенең байбаклары, файдалы үләннәре белән генә түгел, тарихы белән дә кызыклы һәм аны дөнья халкы белергә тиеш. Чатыртау барлыкка килгән, минемчә, бозлык чордан. Аннан зур боз таулар үтеп киткәндә, иелеп калгандыр дип уйлыйм мин үзем. Бик гади генә. Чатыртау әле бүгенге көнгә хәтле кызганычка каршы әле җитәрлек дәрәҗәдә өйрәнелмәгән. Бүгенге көндә без күбрәк легендаларга таянып, аның турында сүз йөртәбез. Инде үз чиратында аның турында академик Палас та язган. Монда инде сез бүгенге көндә күргәнегезчә бар пещералар, мәгарәләр дибез. Аның турында инде төрле фикерләр бар. Кемнәрдер әйтә инде бакыр рудасын тапканнар монда кайчандыр. Инде бер төрле версия буенча Емельян Пугачев аскерләренең кашу урынында булган дип әйтүчеләр бар. Нинди генә версияләр булса да, алар бүгенге көндә безнең өчен менә бу легендалар кадерле. Аның башта аю тавы дип атаган, әйбәт. Уны нәкъ Кырымда, менә аюда, Чатырда бар. Кырымда әйме, нәкъ шулай монда да аю тавы булган, Чатыртау. Ике төрле аталган инде. Мин аны ни өчен аю тавы дип аталган әйтә алмыйм, ләкин менә теге яктан караган вакытта Чатыртау аюга ашап тора, менә ятып тора. Бер яктан караганда, халык аны шул сүрәте аркасында гына атагандыр дип уйлыйм. Башында аюлар йөргәндер дип һич тә уйламыйм мин, әлбәттә. Инде суырларга килгәндә сез төшердегезме аны бүген анда? Бармы саңа бүген? Аларның тарихы бик еракта, Хималай тауларына барып таша. Әйбәт. Мин анысын менә өйрәндем. Ул аны безнең скиф бабаларыбыз алып килгән. Күчерә. Чөнки алар алтын табырга ярдәм иткән булганнар.
Алар бик тирән казып керәләр. Шуннан чыккан балчыктан күреп, менә бу бакырбазлар шуннан барлыкка килгән. Аларны суырлар ачкан кешеләргә. Скифлар алтын чыгарганнар шуларга карап. Алар аны Европага карап барганнар. Шулай алтын эзләтеп. Геродот тарихчы 2500 ел элек язып калган алтын эзләүче кырмыскалар дип. Шуңа күрә 2000 елдан артык кырмыска эзләгәннәр галимнәр. Әгәр дә суырлар исә аларны кырып бетергән барылар. Алар белмәгән ул икән. Кырмыскага ошаган әйбер эзләгәннәр. Ул юк. Алар нәкъ менә шу байбаклар безнең. Гималай тауларында хәзердә бар. Шу борынгы бер халык. Минара дигән халыкта аларны байбак дип атыйлар. Нәкъ безнең телдә беләсезме? 1972 елның 19 майында ТАССР Министрлар Советының Шатыртау тауын табигать һәйкәле итеп тану турындагы 251 карары кабул ителә һәм 130 гектар мәйдан бүленеп бирелә. 1999 елны Шатыртау табигать һәйкәленә дәүләт заказнигы статусы бирелә. Моңа 4 төп күрсәткеч сәбәпче була. Шатыртау итәкләреннән кечкенә инешкә төшкәндә байбакларның көньяк-көнчыгыш биләмәләре җәелеп киткән. Анда барлыгы 200-гә якын җәнлек исәпләнә. Географик планда бу республикабызның иң биек нокталарының берсе. Шатыртау диңгез өслегеннән 334,5 метр биеклектә ята. Итәкләренең асимметрик күренеше бик тә кызыклы. Ботаник яктан биредә күп төрле кыр һәм дала үсентеләре табыла. Шуларның 50-гә якын төре Татарстан Республикасы һәм Россиянең Кызыл китабына кертелгән. Әлбәттә, әллә тау үземе, әллә халыкмы шулай безнең якның. Мин күңелемә шул хәтле тәэсир итә шушы Шатыртау дигән сүз. Һәм тау үзе. Минем күңелемнән чиктәренә әйтәм, безнең халык шулай күтәренке булырга тиеш. Ниндер бер ачык, биеклеккә омтылучы халык, югарлыкка. Ләкин һәр вакыт шундай була, эшне башлаучылар була. Менә Әнәс Гатуфович аны башлады. Марсель Галиев язды. Кайбер әйберләргә инде миндә әзеренә ярдәм итте. Шушы алып киттеләр, калганнар, күтәрделәр. Менә хәзер анда агачлар ничек матур үсте. Нәрсә әйтәсем килә? Әгәр дә без шулай менә үзебездә булган табигатьнең матурлыгын халыкка аңлата алсак, милләтнең ким икәнен аңлаткан күп була ул. Ни өчен? Чөнки табигатын ким итеп аңлаган милләт һәм ул үзенең ким икәнен аңлый. Монда халыкның рухи урыны. Нәрсә дигән сүз? Шушы халкыбызны берләштерә, чөнки менә монда әйтеп булмый инде. Татар җире түгел дип. Менә монда чын татарлар. Бу татар халкының төп төбәкләренең берсе. Моны сакларга кирәк инде. Дәрәҗәсен күтәрергә сакларга, чөнки мөмкинлеге бар. Телисеңме, теләмисең, Татарстанда иң бийек тау. Иң бийек тау. Инде әйтәм, рухи мәгънәсе белән дә көчле булган заманында. Иң көчле төбәк булган. Чын татар милләтенең рухи көче җыелган булган заманында. Шатыртау башыннан Азнакай районының 20 авылы күренә. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Азнакай районы. Бөек Ватан сугышы тәмамлануының 75-нче язын каршы алдык. Вакыт барса да хатирәләр исән. Алар яңарып тора. Һәвәскәр тарихчы Айдар Хәмзинның шушы көннәрдә Ташлык 1939-1945 еллар дип исемләнгән китабы дөнья күрде. Автор хезмәтендә Татарстанның Түбән Кама районы Ташлык авылының Фин һәм Бөек Ватан сугышы чорларын бәян итә. Тулырак Гөлия Садыкова әзерләгән видеоязмада. Бөек Ватан сугышы афәте бер гаиләне дә читләтеп узмый. Без хәзер Түбән Кама районының Ташлык авылында. Әлеге салада туып үскән 211 кеше сугышка алына. Шуларның бары тик 101 генә кире әйләнеп кайту бәхетенә ия була. Бүген әлеге батырларның һәр берсе белән бу җирлектә гомер итүче Айдар Хәмзинның яңа басылып чыккан китабы аша танышырга була. Ташлык 1939-1945 еллар дип исемләнгән ул. Хәмзиннарның гаилә хезмәте дисәк тә ялгыш булмас. Китапның әдәби мөхәррире Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Хәмзин. Бу Айдар Хәмзинның тәүге хезмәте. Авылның тарихын язу иде максатым. Материал шактый күп тупланды. Бөек Ватан сугышы темасын аерым бастырырга дигән фикергә килдем ди ул. Барлыгы 211 кеше
Бүйік Отан соғышына алынған. Шулар турында аларның кыскача гына биографиялары, аларның фотосурәтләре, аларның бүләкләнү кагазлары, хәрби билетлары, яралану кагазлары, мактау кагазлары, сугыштан килгән хатлар, үлем кагазлары, менә барсында шушында кертеп, архив мәгълүматларына таянып шушы китап язылды. Архив материаллары интернет сайтлардан күбрәк алынды. Подвиг народа сайтынан, память народа, ОБД мемориал, Солдат.ру, Кремник.ру сайтларынан алынды. A4 форматында 284 битле китап авыл халкы иганәчеләр ярдәме белән 500 дәнә дә басыла. Мәгълүматлар туплау инде 7нче класстан башлап ди Айдар Хәмзин. Электән үк авыл халкының сугыш турында сөйләүләрен теркәп барган. Китап язганда һәр йортка кереп материал туплый. Үзенең дә архивы бай. Әтисе Хәмзин Наил Зиннур улы сугыш ветераны. Аның сугыш чорында алып барган көндәлеге бүген кадерле ядкәр. Күренеп тора 42 елның 11 августында әтине Ватан сугышына алалар. 12-сендә ул чыгып китә. 12-се 13-ндә пароходта бара. 13-нче 26 августларда Ярославль шәһәрендә беренче хәрби хәзерлек үтә. Аннан русча белмәү сәбәпле аларны Сурокка җибәрәләр. Сугышка кермичә иң каты әзерлек курслары үткәрә торган менә бу Суслангер, Сурок. Анда бик авыр, бик кыенга туры килгән аларга. Бу турыда хатларда ул ачык язмаса да, аның әнисе минем әби була инде, Мәликә әби сизенгән. Мәликә әби авылдашы Кәримә әби белән алар уллар янына хәтта җәяү чыгып китәләр. Битләп беткән, ябыгы беткән. Шундый кызганыч хәлдәге солдатларны күреп тетрәнәләр. Әби соңгы көннәренә кадәр шушы хәлне сөйли торган икән. Иң беренче эш итеп алар мунча ягалар. Шундагы авылдагы кешеләрнең станцияда поселок дип атала инде, поселоктагыларның улларын юындыралар, киемнәрен жуалар, шунда тетрәнеп кайтып китәләр. Сугышка эләгү бәхет дип саналадыр Суслангердан исән калып, аларны иң беренче Сталинград сугышына алып баралар. Сугышның 3нче көнендә үк әти яралана. Дәваланып чыкканнан соң алга таба хәрәкәт итәләр безнең гаскәрләр Курск дугасына эләгә. Курск дугасында иң каты сугышларда ул катнаша. Киев каласын азат итүдә, Көнбатыш Украинаны азат итә, Чехословакияны азат итә. 3 тапкыр яралана, соңгысы Чехословакиядә аның уң аягын снаряд кыйпылчыгы кисеп ата. 273 көн ул госпитальдә генә ята. 45 елның 28 июнендә авылына кайта. Протез белән велосипед, мотоциклда йөри, авыл советы рәисе, партоешма сәркатибедә була. 2006 елда 82 яшендә вафат. Һәр кешенең язмышы аерым тарих. Бүген авылда бердән-бер исән ветеран бар. Аның турында да китапта мәгълүмат бирелгән. Сәлимов Хәсән Әхмәтҗан улы. Хәзер аңа 95 яшь. 1925 елның 25 октябрендә туа. 4нче класска хәтле укыдым да, мин аннары әти белән күннехләр аткарап атын иттек. Аннан соң иде сугыш чоры булгач, сыер җигеп, үгетләр җигеп басулар сукаладык. Менә шунда мен 12 яшьтән эшли башладым шунда. Хәрби хезмәткә 1943 елның 3 гыйнварында алына, Чита каласына озаталар. Февральдә Манчжурияга килеп җитәләр. 57-нче дивизияның 293-нче укчы полкы составында 6 ай буе хәрби әзерлек курслары үтә. Станковый пулеметчы итеп билгелиләр. Яшь солдатлар окоплар казыйлар, ашау яклары бик начар була. Күбесе үлә, фронтка китәргә гариза язалар. Соңга калалар. Нәтиҗәдә аларны 600 километр ераклыктагы Кытай чигенә җибәрәләр. Германия белән сугыш та тәмамлана. 1945 елның язында Монголиядә хезмәт итә. СССРга Япония сугыш ача. Хәрби сынаулар үткәннән соң аларның полкын тау башына урнашкан авылда качып ятучы япон илбасарларына каршы сугышка алып китәләр. Шуннан соң японнарны кудык бидәрне ягына. Аннан түстек, түскәч бер кеше килә.
Бедне ди авылны ди 50 япон басты ди. Сез безне коткарыгыз ди. Хәзер шул авылга кирип киттек. Хәзер аларны авылдан кудык. Дальше үзләренең ягына. Хәзер авылны тикшереп чыкты, бөтенләй каралты курасын калмаганнар бу. Бер ни дә калмаган. Шуннан соң бер татар катыны сез рәхмәт сезгә ди, сез безне коткардыгыз бит ди. Менә мин бәдрәк пишкән ашым бар, ашап чыгы дип, шул ашап чыгарды. Туган ягына ул 1950 елда гына кире әйләнеп кайта. Алманияны җиңгән өчен, Японияны җиңгән өчен медальләре белән бүләкләнә. Сугыштан соң колхозда бригадир, ферма һәм ягулык станциясе мөдире булып эшли. 6 бала тәрбияләп үстерә. Бүген кече улы белән килене тәрбиясендә. Иң мөһиме исәнлек саулык булсын, сугышлар булмасын. Рәхәт бит хәзер. Яшисе бик килә ди Хәсән абый. Булай төшемә кергән ие. Син әле жүзгә хәтле яшисең, Алла бирсә дип. Мен шуны көтәм инде. Амин. 100 яшьлек юбилейыгызда да очрашырга насыйп булсын. Ә китап үткәннәргә алып кайтучы бик кадерле юл ул. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Түбән Кама районы. Бүгенгә менә шулар. Рамазан айы мөбарәк булсын. Бу айда һәммәбезгә дә бәхет, шатлык, уңышлар һәм савапларга ирешергә насыйп булсын. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Иртәгә күрешербез. Сау булыгыз.